Казанда Продобро игілік турында Бүтін Россия форумы узды. 5 көн ішінде 75 төбәк вәкилләре фикерләре белән уртаклашты. Үзләренең волонтерлык проектларын тәкъдим иттеләр. Җиңүчеләргә кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Будете еще участвовать? Конечно! Танышу уеннары, иҗади биремнәр, фикерләшү, гәпләшү, берничә көн эчендә Россия төбәкләре студентлары бер йодрыкка берләшеп, бердәм командага әйләнде. Көллиятләрдә тәрбия эшен оештыру буенча тәкъдимнәр эшләнде. Мы ждали много позитивных эмоций, много знакомств, опыта. Мы это и получили, мы получили то, что мы хотели. Форумның конкурс өлеше дә бар иде. Катнашучылар үз шәһәрләрендә гамәлгә ашырыла торган проектларын тәкъдим итте. Җиңүчеләрне нәтиҗәлелек, алга этәрү, системалылык юнәлешләрендә ачыкладылар. Здорово, когда есть возможность узнать мнение экспертов о том, какой проект, получить обратную связь. И форум-то про добро. Форум игелеккә багышланды. Без аны социаль проектларны ирекле формага, волонтерлык функцияләрен тормышка ашыруга юнәлттек. Форумның төп максаты һәр студентка үз фикерләре белән уртаклашырга мөмкинлек бирү. Әйтик шул ук достижение года дигән проект ул сус арасында иңнәрне билгеләү проекты. Һәм укыту программасында без сус студентлары өчен оештырабыз. Әйтик шул ук Лига форум җәйге кампания кысаларында безнең сузлар өчен махсус палатка форматында оештырыла матур гына бер шундый лагерь. Һәм анда бик теләп сузлар киләләр, катнашалар, бер-берсе белән булган тәҗрибәләрен бүлешәләр. Мы должны интегрировать. Без барлык министрлыклар һәм ведомстволарга берләшеп бер бөтен булырга тиеш. Үзара хезмәттәшлек нәтиҗәсендә һәр яшь кешенең тормышта үз урынын табарга булышабыз. Уйланган проектларны гамәлгә ашыруын телибез. Казан игелек турында форумына башлангыч бирде. Киләчәктә аны ел сайын Татарстан башкаласында үткәрүне күздә тоталар. Айзилә Батырханова, Валентина Васильева, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.